Башкортостанда үзәкләштерелгән хәбәр итү системаһы тулыһынса яңыртылып сафка индерелде. Эш 7 ел дәвам иткән барлык муниципалитеттарда идара итү пунктлары оештырылган. Электр сиреналары, тавыш һәм сигналды кабул итүсе корылмалар куела. Күләмле проект республика башлыгы указы буенча тормышка ашырылган. Автоматлаштырылган система булдыруга төбәк казнасыннан 251 миллион сум акча бүленә. Билдәле булуынча, хәзер гадәттән тыш хәлләрне искәртүдә заманча ысулдар кулланылачак. Ханлы программа ярдәмендә сигналдар тиз кабул ителә. Бұл система яңа мөмкинлекләр бирә. Беренчедән, бұл системаның громкоговорительләре һәм электр сиреналары бөтә кала һәм райондардың территорияларын каплай. Икенчедән, бұл система радио һәм телевизион каналлары аша гадәттән тыш хәлләр турында хәбәр биргән мөмкинлек тудыра. Һәм тагыла бұл система үзенең сафтан чыккан элементларын билдәләй һәм оны ремонтларга мөмкинлек бирә.